Один участников картеля признался, что... Мәскәүнең һәм Алтай крайының ике оешмасы вәкилләре Татарстан Урман хуҗалыгы министрлыгы акчасын үзләштермәкче булган. Янгын сүндерү машиналарын базар бәясеннән арттырып сатарга теләгәннәр. Тик кыңгыр эшләрен монополиягә каршы федераль хезмәтнең Татарстан идарәсендә фаш итәләр. Контракт суммасының арттырылганы ачыклана. Ул 660 миллион сумны тәшкил иткән. Бу елның иң җитди хокук бузуу очрагы диләр. Эти участники... Бу килешүгә катнашы булганнар административ җаваплылыкка тартылды. Штраф күләме 3 миллион сумнан артып китә. Быел Татарстанның монополиягә каршы федераль хезмәт белгечләре ил күләм проектларын тормышка ашыру буенча үткәргән 94 электрон сатып алуны тикшергән. Һәр икенче очракта хокук бузулар ачыклана. 18 нарушений. Мәгариф министрлыгында 18, юл төзелешендә 15, мәдәният тармагында 3 хокук бузуу очрагы теркәлде. Безнең тырышлык белән республика бюджеты 3 миллион сум акчаны янга калдырды. Җылылык сезонына әзерлеккә аяк чалучылар да бар. Әйтик, Чаллының бер компаниясе Татэнерго җәмгыяте белән килешү төзи. 600 мең сумнан артык бәягә. Әмма металл кыйммәтләнгәч, үз вазифасын үтәүдән баш тарткан. Я, говорит, не буду поставлять товар. Тәэмин итүче әйтә, миңа бу отышлы түгел, мин баш тартам ди. Без тикшердек, бәя әлеге предприятие өчен 5000 сумга арткан. Без эшне судка тапшырдык, әлеге компания намуссыз оешмалар реестрына кертелде. Әгәр йөкләмәне үз өстенә алган икән, үтәргә тиеш. Балык Бистәсе районы башкарма комитеты үз хатасыннан үзе зыян күргән. Район җитәкчелеге юлларны тәртиптә тоту буенча конкурс игълан иткән һәм техник биремдә 30 декабрьдә эшне төгәлләргә дигән. Тик магистральләрне көн сайын даими рәвештә тәртиптә тора кирәклеген күрсәтергә онытканнар. Поставщик говорит, я буду, говорит, выполнять по контракту. Юл буйларында шуп үләннәре үсә бит. Урамнарны да гел себереп торырга кирәк. Заказ бирүчеләр уйлап бетермәүләр аркасында кыен хәлгә калганнар. Хәзер монополиягә каршы хезмәт идарәсе яшелчә бәяләре артуында күзәтеп тора. Бу өлкәдә әлегә хокук бузулар ачыкланмаган. Илдар Сафиуллин, Шат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы.